Тукай безнең шәһәребездә үзәк мәйданга әдип үлмәс шигырьләре, проза әсәрләре аша кайткандай булды. Биредә оештырылган туган тел бәйрәмендә бөек шагыйрь иҗаты төрле телләрдә яңгырады. И күк, ал җанымны, тик зинһар алма шөһрәтемне. Минемчә онытылу, тибрәлү үлемнән яманрак. Эшеш мана көлүкен жинжул түбіне жіклерін. Аннен сыпка юрли буза мана сиктеретін. На деревне красавица есть, но такая из тысяч одна. Габдулла Тукай шигырьләрен сөйләүчеләргә кызыл алмалар таратылды. Өлкән бу нурлатылар чыгышлары исә тел язмышы милләт үсешенә кагылды. Улыгайгач та балаларыбызга, аныкларыбызга сөйлибез. Карлыгач шигыре генә ни тора. Күптән түгел минем тәрәзә капкачын, оя итте минем сөйгән карлыгачым. Менә шушы шигырьләрен генә укысаң да балаларга татар телен ничек күп белерләр иде. Татарның мәшһүр улын бүген шәһәрнең 9-нчы мәктәбе укучылары да искә алды. Биредә без Тукай оныклары исемле әдәби музыкаль кичә оештырылды. Милли хисләр белән ялкынланып, өзелеп чыга күңеленнән. Шарага Тукай тудырган образларда чакырулы Суанасы Шүрәле кәҗә белән сарык сәхнәдән яңгыраган җырларга кушылды, Тукай шигырьләрен кабатлады. Миңа сонасы әкияте шый. Минем өйдә дә Габдулла Тукайның китаплары бар. Мәктәп фойесында атна дәвамында Габдулла Тукай иҗатына багышланган күргәзмә эшли. Тәнәфес вакытында кызлар һәм малайлар бирегә килеп әдипнең тормыш юлы белән таныша ала. Яраткан шагыйребез Габдулла Тукайга багышлап, ел сайын мәктәбебездә төрле чаралар үткәрәбез. Укучыларыбыз иҗаты буенча күргәзмәләр, бәйгеләр, күңелле иртәләр, әдәби музыкаль кичәләр, викториналар һәм һәр үткәргән чарабызның максаты шагыйребезне искә алу һәм аның әдәби мирасын дәвам итү. Нурлатның төрле учреждениеләрендә Габдулла Тукай туган көнен үзенчәлекле итеп үткәрергә тырыштылар, әмма барысы да бер төсле тәмамланды. Ул да булса татарның гимнына әйләнгән туган тел җыры белән.